Аманат журналының баш мөхәррире Сәлман Ярмуллин Бөрьян районының Байназар мәктәбендә укучылар белән очрашу үткәрде. Шунда ул Әлфинә Мостафинага Аманаттан яшь хәбәрсеһе танытмаһын тапшырды. Әлеге көндә Байназар мәктәбендә Аманаттан 3 яшь хәбәрсеһе укып йөри. Улар Азамат Карагулов, Илза Айтбаева һәм менә Әлфинә Мостафина булды. Рәхмәт Баязардан, Амал һәр вакыт туры калыгыз.